Hayırlı günler, hayırlı kişiler. İjadi kanalıma hoş geldiniz. İstanbul Malayı deb atalgan eserimni okuna devam edem. Tatardan yorliq qalar. Әтисе зур үстен, быйыл мектепке барасың дигәч, Мәхмәтнең йөрәге дөп-дөп тибеп куйган иде. Аннары укол кадатмасаң, әллә нинди шыш-пыш иткән аппарат каршында яртылаш шешенеп тормасаң, мәктепкә кертмиләр дигән булып, докторларга йөрттеләр. Бармый калырга сәбәп юк, үпкәсе таза, прививка ясалды. Малайның гына докторларга йөргәч, кәефе ныграк кырылды. Нигәдер күңеленә мәктәп дигәннәрендә укол кадатканнан куркынычрак булыр дигән шик керде. Ләкин никадәр бармаска карышмасын, әтисе аны урамнан өстерәп алып барды. Ягъни елата-елата мәктәпкә илтте дә куйды. Һәм менә ул үзе генә аерылып утыра. Әйтерсең, сайлап чыганнар. Сыйныфтагы 30 баланың 29-ы бер тире. Мәхмәт кенә башка. Тора бара кайсыдыр аңа "Син япун" диде. Икенчесе "Син Кытай" дип дәште. Башкаларныкына караганда күзләре кысыграк шул. Бәлки шуңадыр. Сыйныфташларының үртәүләре бер хәл. Укытучыга кадәр аның үзгә икәнен сиздереп тора. Бер көнне укытучы Фирдәүс апалары җир шарының түгәрәк булуы хакында аңлатырга тырышты. Укучылары күз алдына китерсен өчен тире юннан чагыштыру эзләде. Һәм шулай тиз табуына сөенгәндәй кычкырып җибәрде. Әнә Мәхмәтнең башына карагыз. Җир шары шулай, түгәрәк. Укытучы шулай диюгә барысы бер юлы аның башына төбәлде. Әйтерсең, аларның башлары шакмак. Булай да үзенең бүтәннәр кебек түгеллеге өчен эченнән иза чиккән Мәхмәтне бу чагыштыру иптәшләреннән тагын да ныграк читкә этәрде. Икенче юлы ниндидер сорауга җавап бирә алмагач, укытучысы "Синең борының бәләки, шуңа тын ала алмыйсың һәм башың әйбәт эшләми" дип орышты. Шул чакта ачуыннан тактага басыбрак язган иде, Акбуры кулыннан кыелып төште. Мәхмәт мәктәптән тәмам кәефсезләнеп кайтты. Башка аяк та атламас. Чөнки һәр көн мәктәпкә бара, һәр көн диярлек бүтәннәрнең үзенә карата мөнәсәбәтен аңламыйча чыгарыннан чыга. Киеренке халәттә йөрү аны тәмам арытты. Укудан күңелен кайтарды. Акбур төсле таралып төшә инде закламый. Әтисе эштән кайтып керүгә, түземсезләнеп көне буе күңеленнән кабатлаган сорауларны тезде. Нигә мине чит күрәләр? Нигә япун, Кытай диләр? Нигә минем күзем кысык? Нигә минем борыным бәләкәй? Төкрекләре чәчрәп чыкты, үзе тирләп пеште. Тизрәк аңлат, әтисе, җавап бир, югыйсә ул мәктәпкә башка бер кайчан бармаячак. Кулдан өстерәп тә алып бара алмассың. Нигә япун, Кытай диләр? Нигә минем күзем кысык? Нигә минем борыным бәләкәй? Хөсәйн малаеның маңгайына бәреп чыккан тирен сөртеп, чәчен тузгытып яратып алды да, тапкансың борчылыр әйбер дигәндә җиңел генә җавап бирде. Чөнки без татарбыз. Татар, безнең бабайлар Русия дигән илдән татар булып килгәннәр. Әйеме диген? Әйе. Карамалай аптырап кына әтисен җипләп куйды. Шуңа күрә без монда яшәүчеләрдән сөйләшүебез, тышкы кыяфәтебез белән арылып торабыз. Минем борын татар булганга олы түгелме? Татар булганга күзләр башка төрлеме? Нәкъ шулай улым, син башкаларга охшамансың. Син бит татар булгач, охшамассың. Әйеме диген? Әйе. Иртәгә мәктәпкә барачак һәм барысына мин татар диячәк. Кем икәнен һәм ни өчен аерылып торганын аңлаудан күңелендә какшамас ышаныч барлыкка килде. Ул куркып, кыенсынып һәм тарсынып тормыйча, татар булганы өчен үзенең башкаларга охшамаганын әйтә башлады. Бу мәктәптәге хәлләрне начарайтты гына. Тормыш бала күңеле төсле бер катлы түгел шул. 7 яшьлек кенә дә түгел, күп гасырлык һәм катлам-катлам вакыйгалардан тора. Бу вакытларда Төркиядә татар калимәсеннән һич хушлану юк иде. Сәбәбе тарихи вакыйгалар хакындагы мәгълүматларның халык арасында бик чуарланып таралуы. Госманлы вакытында Әмир Тимер, Аксак Тимер белән килгән гаскәриләрне кара татарлар дип атаганнар. Менә шулар җирле халыкны борчыганга күрә халык хәтеренә татарлар яулап алды дигән рәнҗү сеңеп калган. Хәтта татар китте, бәтәр килде дигән гыйбарәне кулланалар. Ягъни начар китте, начар килде. Тагын бер гыйбарәне исә бала чагага кадәр белә иде.
Мәхмәтне шул сүзне әйтеп үрти башладылар. Татар, искеледен, yani пристаннан бугатар. Заманында авыллар кырып, басу игеп яши башлаган мухаҗир татарларның төрекләрне гаҗәпкә калдырган гамәлләре күп булган. Шуларның иң кызыгы көз көне басуларга ат арбасына төяп тире чыгару һәм шуны арбадан кырга чәчеп йөрү икән. Җир эшенә исе китмәгән төрекләргә күрәсең, бу бик сәер тоелган. Ни кылганнарын, ни өчен шулай эшләгәннәрен аңламаганнар. Татарлар нигә арбадан тире сата, бугата дип сөйләгәннәр. Тора-бара ул халык теленә татарлар искәләдән бугатар рәвешендә килеп кергән. Менә шундыйрак бер фараз яши. Ул гына җитмәгән, татарларның ат ите ашавыннан көләләр әле. Нишләп Мәхмәт ат ите ашасын ди? Әтисе дә ашамый, әнисе дә ашамый. Әлбәттә, малай балалыгы белән шулай уйлый иде. Чынлыкта исә бабайлары яшәгән татар авылында атсыз тормыш булырмы? Атсыз тормыш барырмы? Ат ите исә ашка менә дигән. Бер көн ул кабат өйгә тузынып кайтып керде. Кабат әтисенә сыйныфташлары әйткәннәрне сөйләде. Бу юлы әтисеннән башка төрле җавап ишетте. Тагын тынычланды. Хәтта икенче көнне мәктәпкә тагын да батырланып барды. Әй, белеп торыгыз, татар булмаса дөнья батар. Мәхмәт шактый вакыт калкан төсле шул әтисе әйтеп җибәргән җөмләне кулланды. Татар булмаса дөнья батар. Тик сыйныфташлары өйрәтеп куйгандай яңа җавап таптылар. Татар дөнья төсле дүнәр дә, әйләнер дә, яңадан бугатар. Мәхмәт ялгыз, бүтәннәр күп, көчләре тигез түгел шул. Ярый әле әтисе бар, бер чара тапмый калмас. Мәхмәт яңа әтисенә сыйныфтагы хәлләрне аңлатып бирде. Бу юлы ул елап кайтмады, хәтта зарланып сөйләшмәде. Олыларча киңәш тотты. Әти, җавап табарга кирәк бит. Әтисе азмы күп уйланып торгач, татарның барлыгы сезгә калыр ярлыгы. Шулай дип әйт улым, диде. Аннары үз-үзенә сөйләнеп куйды. Вакыты килгәч, чынлыкта татарның барлыгын, асылын өйрәнерләр әле. Әйеме дигән улым. Мәхмәт әлеге сүзләрне мәктәптәгеләргә килеп әйткәч, тегеләр аптырап телсез калды. Аннары үзара төрекчә шиш-пыш килеп киңәш тоттылар. Ни ди? Ярлык калыр диме? Ярлык ни димәк? Яу, ние татарлардан ярлык калсын безгә? Беренче ишетүем, белмим. Шиш-пыш озакка сузылды. Чөнки ярлык сүзен моңа кадәр ишеткәннәре юк идеме? Әллә мәкальне, җөмләне аңлап җиткермәделәрме? Шул ук вакытта аның юк-бар сүз түгеллеген чамаладылар. Бәлки дә өйләренә кайтып сырагач, аның Госманлы чорыннан мәгълүм, һич шиксез үтәлергә тиешле җитди буйрык, фәрман дигән мәгънәсен ишетү сыйгаткандыр. Ни булса булды, ханнарның, солтаннарның, хөкемдарларның буйрык һәм фәрманын аңлаткан төбе тамыры ярлык кагыл, гафу кыл, дан борынгы төрки ярлык сүзе телләрен тешләтте. Татарның барлыгы, сезгә калыр ярлыгы дигән җөмлә малайларны бераз шүрләтте төсле. Хәер, Мәхмәт үзе дә сыйныфташларыннан читләшә төште. Әтисенең аңлатуларыннан соң аның күңел күзләре ачылып киткәндәй тоелды. Төрекләр, кытайлар, японнар, греклар, әрмәннәр дип йөргәндә, әллә каян гына татарлар калкып чыкты. Дөрес, моңа кадәр өйләренә ни кадәр татар килде, ни кадәр татарларга бардылар. Әллә нисе китмәде. Өлкәннәргә ярып йөргән бала-чага өчен искетерлек ни бар инде? Ә хәзер менә үзенең шул татар дигән милләтнең кечкенә өлеше булганын аңлады. Әтисе айрым өлеш, әнисе айрым, авылдагылар айрым, барысы бергә татар. Бабалары исә хәтта әтисе күрмәгән суык мәмләкәттән килгәннәр икән. Мәхмәтнең мәктәптә укый башлагач, иң зур сөенече язарга өйрәнү булды. Һәр хәрефне тырыша-тырыша сырлый торгач, язуы шактый алга китте. Ураза бәйрәме якынлашып килә иде. Һәр вакыт бәйрәмләшергә иске шәһәргә авылга кайтып киләләр иде. Ләкин юл мәшәкате, чыгымы куркыттымы, әллә әтисенең эшләре чыктымы, бу юлы Истанбулда гына калачаклар икән.
Бейрем якынлашаrak әтисе: "Әйдә улым, син хәзер яза беләсең. Бабаңа бейрем тәбрик картасы җибәрик. Бу бейремдә кайта алмаганны әйтеп языйк", дип, үзе белән ияртеп урамга алып чыкты. Почтага юл тоттылар. Почта урнашкан урамны исә тәбрик карталары, открыткалар сатучы сәүдәгәрләр баскан. Нинди генә карта сатмыйлар. 2 битлеләре бар, зурлары. "Улым, үзең теләгәнне сайлап ал", диде әтисе. Малай тәбрик картасының берсен алды, кире куйды, яна бакты. Сайлана торгач, күңеленә иң хуш килгәнен алып әтисенә сузды. Тәбрик картасына инсаннарга охшатып, матур итеп киендерелгән, елмаеп торган маймыл гаиләсе фотосы ясалган иде. Ата маймыл белән ана маймыл кочагында нәни маймыллар утыра. Ничек инде шушы рәсем балага ошамасын? Тәбрик картасын сайлагач, почтага керделәр. Мәхмәт шунда тәүге тапкыр котлау язды. "Яраткан бабайым, бәйрәм белән тәбрик итәбез. Без бәйрәмдә Истанбулда калабыз. Мин язарга өйрәндем". Әлбәттә, әтисе ярдәм итте, адресны өстәде. Анысы тәбрик картасы югалмасын өчен кирәк икән. Бәйрәмнән соң берничә көн узды. Өйләренә почта килде. Юсуф бабай тәбрик картасы юллаган. Мәхмәт аны кулга алуга маймылларны танып алды. Икенче ягына бабасы аның язуы астына кызыл каләм белән өстәп куйган. "Тәбригегезне кире кагам. Булай тәбрикләү булырмы? Сез безне маймыл гаиләсенә саныйсызмы әллә?" Мәхмәт һөнәрен бабасына күрсәтә алганга ничек горурланып, сөенеп кайткан иде теге көнне. Бабасы хатка кара ничек ачуланган. "И улым, борчылма, кеше картайган сайын күп мәгънә чыгарырга башлый. Син бәйрәм көнне көлсеннәр дип җибәрдең картыңны. Язуыңны белсен дип сөендерәсең килде." Бала бабасының нигә ачуланганын барыбер аңламады. "Мин маймылларны бик яратам, әти." Сүзгә әнисе нукта куйды. Юсуф бабай, син уйламаган нәрсәне уйлар да табар. Юсуф бабаң ул. Тәбрик картасын алып куй, улым. Дәресеңне кара." Аннары маймыллар исеннән чыкты. Чөнки Мәхмәт һич көтмәгәндә бик күп нәрсәләрне оныттырачак хәлгә юлыкты. Сыйныфларында бөтенләй үзгә дөньядан ап-ак йөзле кызчык пәйда булды. Уку елы ахырына җитеп килгәндә, Арнаут милләтеннән булган Албания мөхаҗирләре кызларын мәктәпкә укырга җибәрде. Сары чәчле, кара күзле, кара кашлы, ак йөзле кызчыкны күрүгә Мәхмәт күңелендә бер якынлык хисен тойды. Әллә бүтән сыйныфташларына һич охшамавы, әллә курчак төсле бик матур, ягымлы күренгәнгә Мәхмәт аңар мөкиббән китте. Мөкиббән дип әйтү генә аздыр. Аннары ак йөзле кыздан читтә торга туры килде. Чөнки җәйге каникул вакыты җитте. Димәк, Мәхмәтне әти-әнисе туган авылларына һәм иске шәһәргә кайтарып куячак. Дәвамы киләсе видеоларда. Тыңлавыгыз өчен рәхмәт. Укыды автор Айзрәк Гәрәева Акчура.